Был моңдардан кайда килгәнне без аңлагансыздыр инде. Азиз Альмөхәмәтов гимназияның фортепиано бүлеге сыгарылыш укучылары безне матур концерт менән куандырмакчы. Газиз Альмөхәмәтов исемендәге гимназия-интернатында зур байрам. Фортепиано бүлегенең укучылары сыгарылыш бүләге итеп укытучыларына матур сара оештыргандар. Елдар буе өйрәнгән һөнәрләрен күрсәтергә әзер улар. Концертка ничек әзерләндең? Мин укытучы менән әзерләндем. Көнендә 5-6 сәгать утырдык. Бер-ике хата булды, ләкин мин матур сыгыш яһаным дип уйлыйм. Һинең һымак фортепиано оста уйнар өчен нимә эшләргә кирәк? Әлбәттә, күп репетициялар үткәрергә, укытучыны тыңларга һәм дисциплина тәрбияләргә. Тамаша залы талгын моңдарга күмелгән. Фортепианола уйнаган яшь музыкантларның бармактары ятыш кенә югерә, күзле эйәрмәй. Бигрәк осталар. Быел фортепиано бүлеген барыһы 12 укучы тамамлаган. Улар берәм-берәм сыгып, тамашачылар алдында сыгыш яһанылар. Укучылар башкаруында төрле музыкаль композициялар яңгыраны. Чит илдә билдәле композиторларның әсәрләрен бигрәк оста башкаралар. Үзебезнең матур башкорт көйләрендә тыңланык. Ничек сыгыш яһаның? Был концертка мин Чайковскийдың произведенияһын хайланым. Сыгышым менән бик канәгатьмен. Яхшы музыкант кимдә булырга тиеш? Ул иҗади кеше һәм музыканы яратырга тиеш. Тамашасы залында укучылары менән горурланып ултыргандардыр дип уйлыйм. Ә кискәйләр өчен улар өлгө. Тиздән бит кискәйләргә лә ошондай имтихан тапшырырга. Миңа бүгенге концерт бик охшаны, чөнки сыгыш яһаган кызлар бик тырышкандар, оҙаҡ әҙерләнгәндәр. Мин уларға ҡарап һоҡланып ултырдым. Киләһе ваҡытта мин дә сәхнәгә сығып, яраткан йырҙарымды уйнап күрһәтермен. Фортепиано бүлегенең сыгарылыш укучыларына матур байрам өсөн зур рәхмәт. Уларға артабан да ижади уңыштар теләйбез. Киләсәктә зур сәхнәләрҙең йондоҙҙары булырҙар әле. Укучылар тырышкандар. Тик яхшы музыкант булырс, гаммаларын, нотларын белеү генә түгел, тамашасылар алдында сыгыш яһап белергә лә кәрәк. Рәшит Нигъмәтов, Булат Затерянов, Тау-Тау хәбәрсен.